Рафаэль Саватович, Вестник Московского университета журналында текшерүү чыкты, Балановская авторлығында. Онда татарларның Сібір, Идил бойы, Қырым татарларының килеп чыгышы буенча түрлі деп әйтелә. Сіз моңа ничек карыйсыз? Бу дөреслеккә туры киләме? Нәрсәсе дөреслеккә туры килә? Менә бу генетика, ДНК анализ дип Y хромосома буенча. Ул милләт белән, милләт оешу белән берничек тә бәйле түгел. Ул һәр милләттә төрле гаплогруппа дигән нәрсә бар инде. Менә Y хромосоманы тикшергәндә, анда алар каядыр оешалар бергә, мәсәлән, безнең икебезнең бер гаплогруппа булуы мөмкин, ул ханымның икенче, өченче, дүртенче. Һәр милләттә алар төрле. Аны әйтеп булмый. Сібір татарының менә бер генә, Сібір татарныкы үзенең гаплогруппасы дип, Казанныкы, Кырымныкы. Алар алай аерылмый. Һәм менә татарда инде нинди генә юк, әллә нинди төрле очрый, фақат менә монголныкы гына юк. Нигәдер? Калганы бар. Мәсәлән, мишәрләрнең яһүдләр белән бик якын. Безнекен гомумән алсаң татарныкы урыс белән чагыштырганда бик якын безнең. Менә анда R1A, R1B да бар, фин дигәннеке дә бар, Азияныкы да бар. Урыста да, татарда да, ләкин без төрле милләт. Ул дөрес түгел, гомумән дөрес түгел, менә генетика милләт белән бәйләү. Моннан чыгып нинди нәтиҗәләргә килергә була? Менә тикшерергә кирәкме бу генетик тикшерүләр алып? Әйе, ул аның файдасы булыр өчен, аны беренчедән тарихны белергә кирәк. Икенчедән милләт дигән нәрсә, ул милләт дигән нәрсәне белергә кирәк. Биологлар аны белми. Шуңар алар күп кенә ясалма менә шундый теория чыгаралар да, һәм аптыраталар кешене. Бу фәнни тикшерү дип. Бу фәнни түгел. Безнең Татарстанда мондай бу өлкәдә тикшерүләр барамы? Бара, ләкин андый программасы юк. Менә кем тели үзе бирә дә теге силәгәен инде тикшертә, шул аны элеп куялар. Без дә аны тикшереп барабыз, ләкин фәнни яктан ул авыр. Аның методологиясе юк бүгенге көндә. Инде без аны җибәрәбез Хьюстонга, Кушма штатта. Анда әйбәт тикшерәләр. Казанда андый юк. Мәскәүдә бар инде андый ниләр, үзәкләр, ләкин аңар бик ышаныч та юк. Алар төрлечә сөйли, менә кем акча түли, шулай сөйлиләр. Аларга килешеп. Шуңар без аны карадык. Татарда нәрсә очрый, ничек очрый. Ул файдалы, беләсезме, кайвакыт менә конкрет бар, кешенең шәҗәрәсе бар. Ләкин ул 17 гасырга барып җитә дә, документлар, чыганаклар изелә. Тирәнрәк беләсең килсә, менә шунда кайвакыт аның файдасы бар, кайвакыт юк. Безгә кызык инде менә карга теге кайсы тирәдән нинди кабилә килеп чыккан икән Идел буена дип. Шунда менә мәсәлән минеке бик сирәк, шундай реликтовый. Андый тагы бер кеше генә табылды Татарстан җирендә, Рәсәй җирендә дә әйтеп була шулай. Сирәк ул хуннардан киләдер. Минем менә Рюриковичлар миңа туган дип әйтеп була. Алар бу яктан чыккан. Алар Скандинавиядан түгел. Алар менә шул финлардан, марилардандыр инде, Идел буеннан чыккан. Миндә дә шундый кан бар ахырсы. Андый кызык бар, но без аны чыгармыйбыз, менә фәнни эш дип. Аның әле аңар барып җитмәдек, андый дәрәҗәгә. Теге биологлар инде рәхәтләнеп сөйли, нәрсә тели, шуны сөйли. Алар бит инде менә Балановский язды. Татар халкы юк ди. Бар теге төньяк төркиләр. Мине кая куясың? Сезне кая, сездә татар дип үзегезне йөртәсездер, име? Аннан 5 миллион үзен язды, мин татар дип. Перепись вакытында. Шуңар бу фән белән бәйле түгел.
үзләренең уеннары. Алайса генетикада сәясиләштерелде, тарихта. Әлбәттә. Без шуңар аны ачык сөйләмибез, аны шундук сәясәттә куллана башлыйлар. Һәм нигәдер милләт белән бәйлиләр. Ул милләт белән берничек бәйле түгел. Без менә әйтсәк, Кырым, Идел буе Себер татарлары алар туганмысын килеп чыга шул буенча. Туган әлбәттә, не туган булмасын. Ну, анда төрле гаплогруппа очрый. Ул милләт белән бәйле түгел. Төрлечә була мөмкин. Менә минеке, менә бер мин әйттем бит, әллә инде борынгы ул хуннардан киләдер. Мәсәлән, минем урынбасарның бер урынбасарның Кыпчактан килеп чыга. Икенченеке әллә инде Сәйер, аның туганлары Мадагаскарда, Һиндстанда. Тагын бер аны Алтын Урда үзәгенең мөдире, аның немецләр белән якын, кайберләрнең финнлар белән якын. Әйттем бит, менә мишәрләрнең еш кына яһудлар белән якын. Но аны әйтеп булмый. Менә бу гаплогруппа татарныкы, бусы урысныкы, бусы яһудныкы, анда кушылган алар, бөтенсе кушылган. Милләт, аннан без татар милләте бит Алтын Урдада инде күпме генә анда халык килеп кушылды да, татар теленә күчеп, нитеп, мәдәниятен итеп, без милләт дип әйтте. Шуңар анда урыс гаплогруппасы диләр, менә Эрадина. Но алар татарда да шуның хәтле очрый. Мәсәлән, Эрадина, Эрадин-Б, аны әйтәләр, бу Европаныкы дип, име? Мәсәлән, Алтайда ул 55% очрый. Алайса Алтай уйгырларда 30%, үзбәкләрдә дә шул 27%, име? Кыргызда 44% Европаныкы. Алайса Европада әле ул халыкларда кимрәк очрый. Алайса булып чыга Европа, Азиядәме? Шуннан килеп чыккан. Шуңар бу катлаулы нәрсә һәм аны берничек тә милләт белән бәйләп булмый. Бу өлкәдә инде бездә өйрәнүләр барачакмы, барамалар? Ну, без өйрәнәбез, шауламыйча гына. Безгә кызык, менә каядыр чыганаклар юк бит, без аны чагыштыра алабыз. Мәсәлән, безнең каядыр татарның монда яши торган гаплогруппасы бар икән, Алтайда бар, шундый охшаш. Бәлки алар бәйледер, аның менә тирәнгә китә башласаң, кая Манчжуриянданмы, Кытайданмы килеп чыккан, әллә бүтән җирдәнме? Ну, бүген безнең җитеп бетми, аны каядыр 300-500 кеше бирде, ул бит үзе түләп бирә, программа юк андый. Без аның турында нитеп караган, сөйләшеп караган бер спонсор белән. Ул вакыта бирде дә, әле акча күчермәде. Без аны бер 3 ел татар халкын тикшерсәк, бәлки тагын ачылыш булыр иде ниндидер. Ләкин без аны сөйләргә ашыкмыйбыз. Менә бу Балановскийлар сәясәткә кирип китте. Шул. Һәм алар кайвакыт бер китапларын укыган идем. Алар бирә мәгълүмат, күп кенә мәгълүмат бирә, инде нәтиҗәдә гомумән бүтән фикер сөйли. Кем акча биргән, шуңар килештереп аның нәтиҗәсен сөйли. Иштә аның материаллары бүтән турында сөйли. Бездә хәзерге вакытта тарихта шулай бит инде. Ничектер фән шикелле түгел, сәясәт шикелле кабул ителә. Менә сез ничек уйлыйсыз, менә тарих турында сөйләү, ниндидер милләтара ызгыш тудырмасын өчен ничек итеп аны билгеләргә кирәк? Күрше халыклар һәр вакыт сугышып яшәгәннәр. Әлбәттә, аны беренчедән объектив менә ничек булган шулай күрсәтергә кирәк. Аннан күрсәтергә кирәк чыганакларын. Документ. Без менә китап чыгарабыз икән, анда бастырабыз документын. Аның белән инде спорлашу авыр. Шуннан соң ул бит бездә күбрәк күрәләр, кем-кемне җиңгән, мәсәлән, менә бу кызык. Без бәрдек, аны җиңдек дип, сугыш турында. Ничек шәһәрләр төзгәннәр, ничек халык яшәгән, ничек анда мәдәният таралган, сәүдә барган, аны сөйләмиләр. Ул бит күбрәк инде шуның белән шөгыльләнгән халык.
Сугыш ул бер генә мизгел. Шунсы да бар. Шунсы да бар. Менә мәсәлән, безнең иң теге күп сөйләнелә торган әйбер, мәсәлән, Казанны алу. Аны халыкка тарихчылар, матбугат тәхлилләре ничек җиткерергә тиеш, менә шушы хакта ничек сөйләргә тиеш? Беренчедән аның киң карарга кирәк. Имә каян килеп чыккан бу? Һәм аның аңлатырга кирәк. Мәсәлән, Явыз Иван килә икән, аның бит иң башында торган Шаһ Али татарлар. Ул заманда инде бөтен теге атлы гаскәр ул татарныкы булган. Инде Явыз Иван аңлашыла, но ләкин ул урыс белән татар сугышмаган. Теге яктан да урыс татар булган. Но бу яктан урыслар киткән инде, теге Явыз Иван килгәч, Казаннан китеп баргандар. Аларны җибәргәннәр. Шул үз ара сугыш барган. Ул заманда бит әле Казанны алгач та ул губерна булмаган. Ул Казанское царство дип аталган. Шуңар нинди сугыш булмасын, аны менә булай күрсәтеп булмый. Урыс белән татар сугышкан дип. Ике яктан да булган, урысы да, татары да. Казанда ул шул күзлектән карарга кирәк. Аны бит күп кенә татар Казан ханлыгын алгач, күп татарга җир биргәннәр. Кем Явыз Иван белән сугышкан, аны крестьянга күчергәннәр, морза булса да. Күп кенә татар җир алган. Шул ансы да бар, нишләтәсең? Бу безнең татар, бәрбер. Касымнан килгәнне, каян килгәнне. Сез ничек беләсез, безнең халык, сез әйткәнегез тикшерүләр устырдык дип, безнең халык татар тарихны беләме, ни дәрәҗәдә белә? Юк инде. Менә өлкәннәр, алар әле белә күпмедер дәрәҗәдә. Яшьләр гомумән берни белми. Татарстан тарихы буенча берни белмиләр. Кызганычка каршы. Без аны махсус өйрәндек һәм без инде бик аптырадык та, шуннан соң карадык, нәрсә карый яшьләр, нәрсә кызыксындыра аларны. Шуңар без күчә башладык, менә роликлар ясыйбыз. Алар китап укымый, телевизор карамый, радио тыңламый. Күбесенең яшьләрнең телевизор өйдә юк. Юк. Алар карый интернет һәм менә шул соцсети, шуңар без шунда киреп барабыз хәзер. Безнең эш булмаса да, но без аңлыйбыз, булай бит, тарих җыябыз, китаплар күп, дәрәҗәле госпремиялар алдык, аны кеше укымагач, галим генә укыгач, бу да кызык түгел инде безгә. Нинди нәтиҗәләр шуларында китабысыз микән фокуслар каларда үткәрелде? Без карадык, менә без татарлык күзлектән карадык инде. Татарлык каян килеп чыга? Ул телдә аңлашыла инде тел. Кайбер татарлар татар телен рәтләп белми, урысча сөйләшәләр, татарлык саклана. Шуңар без менә карадык, нәрсә каян килеп чыккан кызыксындыра. Бу бик нык теге менә фактор дисәк була. Шул иң беренче урында тора әле, менә татарлык өчен, этничность дигәндә. Икенче урында тел, аннан диндә әз генә, дин күбрәк бәйле бәрбер шул я тарих белән, я татарлык белән, менә гомумән каян килеп чыгу, татарның килеп чыгу белән. Үзеннән үзе дин ул татарлыкны тудырмый. Инде җәдитчелек менә ансы икенче хәл. Менә хәзер күбрәк без ханафи дип сөйлиләр, ул гарәп дине. Ул бик ошап бетми яшьләргә. Алар мәчеткә йөрү анда бик сирәк. Иң күбе 3% булса. Аны әле без шутласак, менә ул җомга көнне намазга баруны шутласак, бәйрәмләрне, менә шунда 3%-ка барып җитәр. Шул аннан инде татар җыры бик тәэсир итә, нык.
биюләр, кемдер ни әйтә инде, менә түбәтәй дип, менә шулайрак. Шуңар, без инде менә татар мультфильм белән дә нык эшлибез. Бик тыгыз килешү дә төздек. Шуннан башламасаң, үзгәртеп булмый. Мультфильмларны карыйлар, кызыксынып, тарихка багышланган карыйлар балалар да, әниләре дә, әбиләре дә бергәләп. Һәм ул бик уңышлы булып чыкты. Безне бик шатландыра ул. Шуңар без инде бер серия ясыйбыз аны. Бөтен тарихны шул мультфильм аша бирәбез. Bundan ditepteki ssenariylарын kimler әзерли һәм нәрсәләргә багышланган? Аны без сценарий каядыр нигездә без мәгълүматны бирәбез, ләкин конкрет дигәндә, төшергәндә аны без яшьләргә тапшырдык. Алар белән килешү төзәбез, алар үзләре төшерә. Нигә дисәгез, безгә теге бик профессиональ кирәк түгел, безгә яшьләргә тәэсир иткән. Алар сораулар тудыра, алар аңларга тырыша нәрсәдер. Шуларга инде без консультация гына бирәбез теге. Әйтмибез, менә булай эшләгез, тегеләй эшләгез. Алар үзләре дә шулай итеп караган иде. Сез ничек уйлыйсыз дип. Мен әйтәм, миңа кызык, ничек сез уйлыйсыз. Менә сезнең сорауларга мин җавап бирә алам, һәм материал бирә алам. Сез инде үзегез сценарийында язып, үзегез роликны төшереп, үзегез ниндидер рәсемләрне табып, менә шулай үзегез эшләгез дип. Шул без аларга түлибез. Безнең проектлар шундый бар. Мөмкинчелек бар, алар эшли дә, миңа ошый, менә мәсәлән. Һәм кайберләрне гади гына эшлибез инде, мәсәлән, менә чыкты теге ислам Идел буенда дигән. Анда мин сөйлим инде. Шул сөйлим, мәзгенә рәсемләр кыстырып, шул, аны да карыйлар. Аны карыйлар, ул бүтән караш. Мин бит җәдитчелек гелдим. Татарда җәдитчелек менә ул нигез дин. Инде теге мазһаблар дигәндә ул урта гасыр. Безгә урта гасыр кирәкме бүгенге көндә? Без бит республиканы әйтәбез, инновационный, теге ачык, алдынгы, бу урта гасырны хәзер монда китереп, нәрсә генә алар, имамлар нәрсә генә тели икән белмим. Аның белән нәрсә эшләп була? Нәрсә өйрәнеп була анда? Мәсәлән, Сүриядә. Анда күп кенә укыдылар безнекеләр. Сауд Арабистанда, Иракта күп имамлар укыды. Без күрәбез нинди хәлдә ул илләр. Һәм бер нинди анда ачышлары юк. Нәрсә эшлиләр алар? Нефтьне табып сатса, шуның белән бетте. Калган сатып алалар. Татарстанда да сатып алалар. Ана вертолетта, КАМАЗны да сатып алалар. Шулай булгач, без алдынгы булып чыгабыз ислам дөньясында. Нигә алар безне өйрәтә? Нәрсәгә өйрәтә алар? Нәрсә генә бирә ала? Мәсәлән, миңа. Белмим. Динне дөрес итеп саклап калга дип әйтәк дигән алар. Алар беләмесең ул динне? Ул миңа бит мәсәлән дин генә түгел, миңа иман да кирәк. Менә иманы бар микән? Менә нинди сорау туа. Инде безнең җәдитләрдән яхшырак динне белгән ислам дөньясында юк. Булмады да. 10-12 гасырда булды. Аннан соң булмады. Анда китте инде менә бу схоластика дигән нәрсә, анда кызык түгел, анда юк. 20-нче гасырда, 19-нче гасырда, 20-нче гасырда фақат татар гына шундый дәрәҗәгә менде. Муса Бигиевтан кем яхшырак язган? Ибн Араби, 12-нче гасырда Ибн Араби, Аль-Газали, мәсәлән. Бүтәнләр юк. Ул нигә шулай соң дин битеннән халыкларны киресенчә белгән дип әйтәләр. Нәтиҗә чынлыкта, чын тормышта тәмрәк күренеш күзәтелә. Ул ислам дине ябылды. Менә ул ачышлар иде бит, фән бар иде элек. Пәйгамбәр дә әйткән иде бит,
білім ізләгез, Қытайда болса да. Фән керек deyip, олар Европаны үйреттілер. Өзлері аннан ябылды. Бүтінсі халықларға керек инде yazıldı deyip, бүтән үйренігіз міне ішкі китаплардан. Һәм кімдір сізні оқытушы болырға тиеш, өз башың білән ойларға тиеш түгел. Иштихат мөмкин түгел. Ғады мұсылманға фәқат ақыллы ғалимға генә. Шуның белән бөтенсе карый укытучысы рәтләп үзе дә надан. Шуның белән бөтен ислам дөньясы наданлыкка батты. Урта гасырда калды. Дөнья алга бара, тормыш үзгәреп бара. Алар артта калды. Бөтен сәбәп юк. Сіз менә бу өлкәдә нинди дә булса, мәсәлән, шул роликлар, фильмнар әзерләргә телисезме, җыенасызмы? Мин менә бер яздырдым, ул сайтта бар, безнең сайтта эленеп тора. Кеше карый аны. Бик мин бу ислам диненә кагыласым килми, теге имамларның ачуын китерәсем килми. Алар шундук минем өстән яза башлыйлар. Каядыр Путинга, прокуратурага, бу ике араны буза дип, тегесе. Ул урта гасыр дин булса, урта гасыр дине булса, мин аны нишләтим? Бу шулай, мазхаб аны ачып карагыз шәригатьне. Кеше бит шәригатьне укыган кеше бик аз. Анда мәсәлән, языла, кыллык бар. Мөмкин. Син инде менә кыллык, хатын кыздан, кылдан синең бала туа икән, син аны кимсетмә ди. Өйрәтә, гаделлеккә өйрәтә. Кыллыкны ничек мин кабул итим? Я менә мин иткәнем, миңа ташландылар теге, мен әйтәм, бу әкиятләргә Коръәндә булган, Библиядә булган әкиятләргә ышана алмыйм. Хатын кыз ир кабыргасыннан килеп чыккан, диме? Миңа тагын, 282 статья дип нитә башладылар, без хәзер сине судка бирәбез дип. Мин бит шулай уйлыйм, мин хатын кыз кабыргадан чыкмаган дип уйлыйм. Бу бит әкият, минем өчен әкият ул. Тегеләр үпкәлиләр дә жалоба язалар безгә. Шуңар мин тыныч кына яшим дип, аны нәрсә нәтиҗәсе менә? Мин авылларда барып йөрдем. Карыйм, мәчетләр бөтенсе ябык. Кеше йөрми. Безнең социологик тикшерү күрсәтә, алар әйтә, кызык түгел. Имам безне берни өйрәтә алмый. Йөрмиләр. Мәчет салалар да йозак элеп куялар. Нәрсә өйрәтсен ул? Мәсәлән, 54% имамның орта мәктәпне бетермәгән. Шуны язып чыккан идем, тагын миңа ташландылар. Ләкин ул бит аларның үзләре аны бастырган мәгълүмат, мин аны уйлап чыгарган түгел. Мин әйттем, инде ул урта мәктәбен бетермәгәч тә, инде аның аттестат зрелости булмагач, ул незрелый булып чыга бит, диме? Ул каядыр мәдрәсәдә укыган, гарәп телен өйрәнгән дә, хәзер теге 5 мәртәбә намаз укырга кирәк дип йөри бөтен җирдә. Шуның белән дин беттеме? Ритуальный теге ансаңнашла, җеназәме, я никахмы, ансаңнашла, име? Алайса, менә шуны эшлә дә, бүтән эшкә кысылма, сәясәткә дә кысылма, мәдәнияткә дә кысылма. Үз урыныңны гына бел. Алар үпкәли, шулай әйтсәң. Кемнәр килергә тиеш соң алар? Җәдитләр безнеке. Үзебез укытып, нитеп, шул җәдитләрне яңадан үстерергә кирәк. Кемнәр аны үстерә ала бездә? Укырга кирәк аны. Менә мәрҗәни елы дип атадык менә бу ел инде. Мин дә басым ясадым, шуннан соң ярый, мәрҗәни елы, име?
Но аны укыган иман бар микән? Аны укыса аңнаган, аны бит аңнау бик авыр. Бик авыр. Ул бик авыр язган. Курсави җиңелрәк язган. Мусабиги гомумән җиңел язган. Ул бик радикал дип аны инде берсе дә курка инде кулга да алырга. Аның әле Зия Камали бар. 30 имәни, мәсәлән, Галимҗан Боруди, Ризаэддин Фахретдин. Безнең шундый байлык, но аны имамлар белмиләр. Белсә дә тик нитә, ачык әйтми. Без Ханафи дип сөйлиләр. Алай сөйләмәсә, ул төрле гарәп фондлардан акча бирмиләр. Тагын терәләр шул акчага. Генетиклар да терәләр, булар да. Сіз әйттіңіз бит, фокус группалар уздырдык, ауылдагы яшьләр һәм мәктәпне бетергән кешеләр дип шуларның нәтиҗәләрен әйтә алмассыз микән? Менә сез кемнәрне белә дип атадыгыз, нинди шәхесләрне тарих буенча? Тарих буенча Явыз Иванны хәтерлиләр, Шаймиевны, Минихановны. Менә тарих буенча сорасаң, алар Шаймиев белән Минихановны әйтәләр. Бу кайда үткәрелде тикшерүләр һәм кемнәр арасында? Төрле, без аны бастырдык да, безнең китапта бар ул. Ул 6 районда без Татарстанда уздырдык. Татарлар арасында, яшьләр арасында, кайберләре татарча узды безнең, кайбер фокус группа урысча, кайберләре татар мәктәбен бетергән, кайберләре урыс мәктәбен бетерде. Ничә яшьлекләр арасында? Ну, шул яшьләр инде каядыр 25 яшьтән 35 яшькә менә шундыйрак. Төрле җирдә эшли торган, төрле районда яши торган, Казанда да, Чаллыда да, Әлмәттә дә, Гади районларда, авылларда да тикшердек. Но фокус группа нишкә теге социологик түгел ул. Без тирәнрәк беләсебез килгән иде. Менә татарлык нәрсә икән дип. Шуңар анда сөйләшү дә булды, шундый безгә ул файдалы теге. Әз генә юнәлеш бирде, кая тагын тикшерергә, ничек апарга, нәрсә безнең бу мәкалә белән генә без шикләнмибез. Без ниндидер продукт эшләргә тиеш. Менә ул продукт китсә интернетка, аны яшьләр караса, ниндидер тәэсир була дип. Шуңар без әле иң башта гына менә бу мин әйткән 5 минутлык ролик, менә хәзер ислам буенча эшләдек, хәзер татар мультфильм белән эшләдек. Менә тагын кыска гына фильм эшлибез тарих буенча. Һәм шул аннан тикшерәбез, мониторинг ясап, теге ничек ул тәэсир итә, килешәләрме, ошыймы, карыйлармы, әллә аңнарга авырмы. Шуннан соң без инде тәкъдим итәбез. Мәсәлән, без теге мәдәният, мәгърифәт министрлыгына тәкъдимләр бирдек. Менә мәктәпләрдә кружокларны кайтарга, науковедение буенча әз генә без булай да үзебез дә уздырабыз. Ниләр, шәҗәрәләр турында язалар укучылар, тарих, Татарстан тарихы, авыл тарихы буенча. Һәм без конкурс уздырып инде менә шундый грамоталар таратып итәбез, хәзер киңәйтергә уйлыйбыз мәгариф министрлыгы белән. Шундый тәкъдимләр бирәбез без. Теге мәдәният министрлыгы белән дә тыгыз эшлибез. Шуңар әз генә үзгәрер дип өмет бар. Нигә тарихны шулай начар беләләр дип уйлыйсыз? Ну, мәктәптә аны укытмыйлар рәтләп. Анда күбрәк аннан теге Мәскәүдән килгән дәреслекләрдә шундыйрак. Теге анда региональный компонент булса да бик әз бирелә. Кемдер бирә, кемдер бирми. Шундыйрак. Хан бер генә сорау сиңез, якын арада сезнең институт нинди яңа материаллар әзерли? Менә бу роликларны дидегез, һәм тагын нинди нәрсәләр? Без авыллар тарихын тикшерәбез. Менә бу бик авыр булып чыкты һәм бик кызык. Теге без зур тарихны язган идек 7 томда. Менә инде теге горурланып, анысына да горурланырга була. Ләкин авыллар тарихын тикшерә башлагач,
Без аңладык, әле күп нәрсәне белмибез икән. Күп тарих шунда килеп булган. Һәм менә мәсәлән, бик гади сорау, ләкин кая капитализм, кая башлана татарда, име? Ул бит бик тиз үсеп китә, һәм татарлар урыслар белән ярыша башлый. Урысларның бит анда инде законлары да алар өчен уңай, име? Теге бөтен мөмкинчелек бар, банклары бар, университетлары бар, име? Училищелар бар. Бездә берни юк. Мәдрәсә булса да, ул катып калган, урта гасырда баткан сазлык иде. Ничек алар үсеп киткән? Без карасак, татарда капитализм авылдан бара икән. Арча районыннан. Бик кызык. Бу инде бөтен дөньяда бүтәнчә шәһәрдән башланган. Фақат татарда гына авылдан башланган. Менә авыл шундый, әле җитмәсә, менә тыкым ясаганлар инде кумач дип аталадыр, име, бик аны урыслар да яратадыр. Алар 50% Рәсәйнең теге базарын, рынок, име, шу үз кулында тоткан. Һәм Урта Азияны тутырган менә шуның белән бер авыл, Арча районыннан. Искитәрлек. Әнде ул. Теге Нижний Ура. Түбән Ура. Әйе. Капитализм татарда Түбән Урадан башланган. Әйе. Шундый китап та чыкты. Бик кызык. Безнең өчен бик кызык бу, кителмәгән нәрсә. Аннан без итә башладык, менә тарихны караганда, тарихта кеше, менә кая ул, теге зур түрәләр түгел, гади кеше. Нәрсә ничек эшләгән, нәрсә турында уйлаган, ничек яшәгән, шуны. Шундый күзлектән. Һәм авыл тарихта күп, менә без зиратларны тикшереп чыктык, менә Арчада, Әтнәдә. Ташларны табып, яңадан укып, кайбер ташларын таптык җир астында. Хәзер аны күтәрдек, һәм без мөрәҗәгать итәбез, инде аны саклап калырга кирәк дип, ничектер. Күп таш югалды, Казан ханлыгы ташлары да югалды. Ул элек бар иде, хәзер юк. Олы Мәңгәрдә мәсәлән. Но шунсыз булмый. Анда күп кенә нәрсә табыла, ниндидер исемләр, нинди гаиләләр ни булган, теге үз кулында тоткан, бөтен идарә иткән. Аннан күп нәрсә ачыла кайсы күзлектән. Без аны крестьян дибез инде, име, ул крестьян булмаган, морзалар булган, ябәкләр булган. Инде Явыз Иван килгәч, аларны бөтенсен крестьян итеп, аның белән сугышкан кешеләрне шунда иткәннәр. Шуңар менә бөтенсе ачыла. Аннан нигә Казан артыннан без башладык. Аны кайберләр әйткән инде, бездән башлагыз дип, аны әле Татнефть акча да бирде, Әлмәтне онытмагыз, бер юлы Әлмәтне тикшерегез дип, аннан Таиф та әйтә, Чүпрәле районнан башлагыз дип, акча бирәм дип, име. Ләкин Казан артын тикшермичә бүтәнне аңлап булмый. Андагы сәүдәгәрләр Уфаны төзи башлаганлар. Алар күп җиргә таралган, Бухарага хәтле, Кытайга хәтле йөргәннәр. Шуңар шуны белмичә без бүтәнне белә алмыйбыз. Бу Түбән Урада анда тукыма җитештергән. Әйе. Башта Бухарадан белгечләрне алып килеп, алар эшләгән, өйрәткәннәр татарны. Аннан алар инде Бельгиядәнме, каяндыр сатып алып станоклар, шунда куеп, бөтен Рәсәйгә сатканнар. Ничәнче гасыр? Бу 19-нчы гасыр, иң башы аның 18-нчы гасырда инде башлана ул ахырында капитализм шул. Инде аякка баса 19-нчы гасырда, 20-нчы гасырга инде ул татарлар бик бай. Ярты Казанны сатып ала. Революция булмаса, бөтен Казан татар кулында булыр иде. Урыс та монда нык кына була, урыс ниләр, купецлар, предприниматель теге. Ләкин алар старообрядцы. Менә бу официаль түгел, старообрядцы. Шулар. Һәм алар бик кызык ул яктан, ул байлар татарда да, урыста да, алар
ак байлар бик кызык. Алар мәдрәсә салган, мәчет салган, алар балаларны өйрәткән, фондлар оештырып, татарларны чит илгә җибәргәннәр, Европага укырга. Ак байлар. Һәм бик күп акча түгеп халыкка, мәгърифәткә шул ук вакытта тагын байыганнар. Теге аларга ышаныч туган. Алар беркемне алдамаган. Шулай булгач, алар белән эшлисе килгән бүтәннәрдә. Алар байыган да байыган. Урыста да булган ул кодекс чести дигән, менә шундый теге намыслы, иманлы байлар берләшеп, бер-берсе белән эшләгәннәр, зур проектлар эшләгәннәр. Һәм бик күп булышкан. Урыслар менә мәсәлән Алафузовлар, я теге кем әле Александровлар ниләр менә пассаж салган. Алар татарга да булышкан. Теге булмаган менә мондый бүлү урыска гына дип, татарга да. Алафузов бик күп булышкан. Алафузовның туганнары белән без Элемтәдә, алар Грециядә яши. Алафузов бит. Китап та яздык алар турында.